Бар бәйрәмнәр белән дә котлау күңелгә әллә нинди рәхәтлек исте. Ә менә олы кешеләрне котлау тагын да артыграк ләззәт бирә. Бүген тапшыруны олы яшьтә булган милләттәшләребезгә багышланган котлау хатлары барлар. Шуларның беренчеләре Бахтиевка авылына юллана. Үзенең олы 80 яшьлек юбилеен якташыбыз Тимниханова Майза Абдуллахат кызы каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихлас күңелдән беренчеләрдән булып, Яңа Кулат авылыннан кызы Рина, кияве Фәнис, балалары, оныклары белән котлыйлар. Нәкъ 80 ел элек безнең газиз әниебез, әбекәебез Бахтиевка авылында дөньяга килгән. Гомере буе ул үз туган авылында яши. Бала чактан ук эшкә өйрәнгән кыз олыгайгач та авыр эшләрдә хезмәт итә. Эштән гомердә дә курыкмаган әниебез колхозда сыер савучы булып эшли. Шуның өстәвенә әтиебез белән 5 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Менә дөрестән дә кайда булган герой аналар. Авыр эштә, аннары кайтып төннәрен бишек тирбәтеп, кулда кирләр юып, аш пешереп, йортта мал карап, уфтанмый яшәгәннәр. Бүгенге көндә без бишебез дә тормышта, бишебезнең дә гаиләләре бар. Җырларда җырланганча, әниебез янына бары кайтып кына китәбез хәзер. Ләкин хәзер генә төшенә башладык. Авылга кайткач, капка төбендә ак яулыгын бәйләгән, җыерчыклы йөзле әниебез каршы алса, шуннан да олырак бәхет юк икән. Димәк, әни сау. Димәк, без һаман бала булып кала алабыз. Олы яшьтә булуына карамастан, ул һаман кешедән эш көтеп ятмый. Табыны аның табыкмәк, кыймак, бәлеш белән тулы. Алар барысы да шул кадәр тәмле, борын төбеннән балачак исе китми дә төсле барып кергәч. Без әниебезне нык яратабыз. Раббым аңа озын саулык, исәнлеккә төренгән гомерләр бирсен. Безнең хөрмәткә төренеп, 100 яшенә кадәр җитсен иде. Бүген кем турында сөйлим? Берәрегез беләмсез? Табын түрендә елмаеп кем утыра? Күрәмсез? Бу бит безнең әниебез. Кем дисезме исемен? Белегез, 5 баласына тормыш биргән кешене. Балалар кеше булсын дип эшләгән авыр эштә. Бөтен кешенә тырышкан, зарланмаган ул һич тә. Миңа әби диегез дип өйрәттең оныкларны, сагынып көтеп аласың безне һәм балаларны. Без кайтканда табыныңда кыздырган тавык көтә, табыкмәкле тәлинкәңдә бик тиз генә ялт итә. Җәен кышкырт үстерәсең, бәрәңгең бик күп була. Һәр кемгә җитә уңышы, кар базларыңда тула. Синең бакчаңда бер чүпне эзләсәң дә тапмыйсың. 80 яшькә җитсәң дә бер кайчан тик ятмыйсың. Синең янга хәл белергә төрле яктан кайтабыз. Оныкларың һәм балалар, без сине яратабыз. Бүген менә туган көнең 80 яшеңдә тулды. Бәйрәмең белән котларга бар туганнар җыелды. Оныклар белән мәш килеп язсын сиңа йөрергә. Насыйп итсен әле бик күп оныкчыклар күрергә. Сау-сәламәт булсаң әгәр, кирәк түгел әллә ни. Тагын бер кат барсы өчен зур рәхмәт сиңа, әни. Кадерле Майза апа, ихлас күңелдән кушылып, бала оныкларыгыз теләкләренә алар сайлаган җырны бүләккә яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичерсин мине, кичерче yaşı yıltırı şem yaktı sınıdan Şüler yıllarım isime düşer Şu yıllar anıyım bir kendire Enkey eniyim varsa şün Kişirsin mine, kişirsin mine Şeşek belemi tutup kulağıma Yürüyüp kaytam senin yanına
Aşkına seni yokka barışıdım Eyken sözünü hiç dinlamadım Yokkusuz tünler aşık göz yaşın Eniyim aşağı min bik özgerdim Enkey eniyim varsa şün Kişirsin mini, kişirsin mini Şeşen belemi tutup kulama Yügürüp kaytam senin yanına Vakıtlar uzağış barısın anladım Enkey güngelin küp yaraladım Her şehir ışığını min öperdim Boşka rencitmem seni beklerim Enkey eniyim varsa şün Kişirsin mini, kişirsin mini Şeşek melemi tutup kulama Yügürüp kaydım senin yanına Майза Абдуллахат кызы Тимниханованы 80 яшьлек юбилее белән котлап, яраткан оныклары Ерак Мәскәү шәһәреннән дә котлау хаты язганнар. Оныклары Юлия, Евгений, оныкчыгы Даниил, Фәнил, Лилия һәм яңа кулаткыдан оныгы Марсель үз әбиләре турында булай дип язганнар. Әгәр сорыйсыгыз килсә, нинди безнең әби дип, без аны бик матур яктан гына тасвирлар идек. Ул бик тырыш, уңган, аның кулыннан алтын гына коелмый. Үзе дә эшне сөйгәнгә, балаларны да өйрәткән. Оныкларны да тик тотарга яратмый ул. Ял көннәрендә кунакка кайткач, гел ниндидер эшләр табып, вакытны рәхәт үткәрә идек. Иртә белән уянасың гына әле, ә инде таңнан әби куймак пешерә. Шуның исенә аяклар үзләре чәй табын артына илтә. Күзләр ачылмаган, ә колаклар әбикәйнең дога кылып пышылдавын ишетә. Балачакка яңадан кайтасы килә хәзер. Әбиебезне яңадан яшәйтәсе килә. Кызганыч, гомерләр бик тиз үтә шул. Әбикәйебезнең йөзендә җыерчыклар булса да, алар күп күргән, кайгы хәсрәтләрне аңлатса да, ул безнең өчен барыбер иң матуры булып кала. Әбикәйебез, син безнең иң олы өлгебез. Без сине бик нык яратабыз һәм 100 яшеңә кадәр туган йортыбызның ишеге ачык калуы турында хыялланабыз. Әбигә 80 яшь тула. Иң зур бәйрәм бүген. Зарланмыйча тарткан бит ул тормышның бөтен йөгөн. Бабакайыбыз белән алар 5 балага җан биргән, бергә матур итеп үстеригәле дигән. Ничек авыр булганлыгын үзе генә белгәндер. 5 сабый үсеп җиткәнче барысын да күргәндер. Барыбыз да туйлар ясап, тормышыбызны кырдык. Төп нигездән айрылсак та хәлеңне белеп тордык. Әбиебезгә 80-не булмый да әле биреп. Җәй буена җиләк җыя, рәхәтләнеп, мәш килеп. Аның шулай йөргәненә күңел сөенә генә. Ни бар кияү, киленнәре хуш килде йөрәгенә. Әбигә шын күңелдән сәламәтлек телибез. Син исән сау булган чакта тыныч безнең күңелебез. Шундый матур көннәрне безгә биргәнең өчен, без бәхетле булсын диеп барсын күргәнең өчен. Бөтенесе өчен сиңа 1000 рәхмәтләр диябез. Сабырлыгың алларында башыбызны иябез. Хөрмәтле Майза Абдуллахатовна, бар оныкларыгыз исеменнән чираттагы җыр яңгырар. Аны рәхәтләнеп тыңлагыз.
birge Bu kış sıngısına okşağın Valay dime ele bekleyin Sinsiz dünyalarının niyemi Yaşayalım, yaşamayıp bişa Hiç yolunda bir yüzüge kaderdir Süreklerim sızlı salkınlarda Köngüllerim değilsin kuşuge Soğuk dimi ebekeyim seni dey Şalı canlı yüzge kişige Valay dime ele bekeyim Sinsiz dünyalarının niyemi Yaşayalım, yaşamayıp bişa Hiç yolunda bir yüzüge kaderdir Şelge türüp günesini Kışlar kışlatasın bikile yaşıysı hele değilsin biraz Mansılığın şavur köngülge Valay dime ele bekleyin Sinsiz dünyalarının niyemi Yaşayalım, yaşamayıp bişa Hiç yolunda bir yüzüge kaderdir Valay dime ele bekleyin Sinsiz dünyalarının niyemi Yaşayalım, yaşamayıp bişa Hiç yolunda bir yüzüge kaderdir Yaşayalım, yaşamayıp bişa Hiç yolunda bir yüzüge kaderdir Hiç yolunda bir yüzüge kaderdir Alдағы кытлауыбыз Кабат Темниханова Майзия Абдуллахат кызы хөрмәтенә булыр. Аны 80 яшьлек юбилее белән бу юлы кызлары Зифа, Рамилә, киявләре Равил, улы Ринат, килене Зәйтүнә, оныклары Радик, Марс, Венера, Марсель, Юлия, Женя, Фәнил, Лилия, Наил, Юлия, Айгел, Динар, оныкчалары Диана, Денис, Даниил һәм Рита гаиләләре белән кытлыйлар. Алдағы хатларда укылганча, яраткан әниебез бар яктан да бик күп кешеләргә үрнәк өлгесе. Тырышлыгы, уңганлыгы, сабырлыгы, тормыш сөючәнлеге аның таң калдыра. Әтиебез Рим Усманович белән алар меңнәргә гыйбрәт алырлык гаилә корып, шын кешеләр итеп 5 балаларын тәрбияләделәр. Авыл кешеләре буларак безне дә бар авырлыкларга чыдам булырга өйрәттеләр. Хәзер 80 яшь, ул күп сыман тоела яшьләргә. Ләкин безнең өчен әниебез әле тагын шул кадәр яшәргә тиеш төсле. Чөнки әниләр алар күк йөзендә балкыган җылы кояш сыман яшәргә дәрт бирүче кешеләр. Сөеклебез, бүген юбилееңдә сиңа чын күңелдән нык саулык, тулы иманлы гомер телибез. Онытма, без синнән читтә яшәсәк тә, күңелебез синең янда. Әгәр ялгыш кына күңел тупаслыгы белән рәнҗеткән булсак, зинһар гафу ит безне. Бел, синнән дә кадерлерәк безнең өчен бер кем дә юк. 80 яшь ул, әле картлык түгел. Ак бәхетләр кунса да чәчләргә. Аллаһ безгә гомер бүләк иткән, иман белән кирәк яшәргә. Аны тәле сагышларны, елмай әле күбрәк. Бирелмә төшенкелеккә, бездән сиңа шул теләк. Әле тагын бик күп еллар, нык типсен синең йөрәк. Син безнең бердән беребез, син әле безгә бик кирәк. Кадерле Майзия апа, киләчәктә дә
балаларыгызның жан җылысын тыеп, хөрмәтен татып яшәгез. Ә бүген бәйрәмегез мубарак булсын. Шатлык вакытыңны әнигем ничек бирим кайтарып, күңелең рәнҗет минем сүзләр әйтим, туя алмыйм сиңа сокланып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда шакта кала озатып, төрле вакыт була кайча күңел тула, төшемә керәсең юатып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым Ычларыңа басып, гел яныма иртәләрен әнкәм киләсең. Гомерләр сүткәндә, ялгышып киткәндә, акыллы киңәшең бирәсең. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен. Әниемнең рәхмәт син булгач, бик рәхәт озын булсын иде гомерең. Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен, саф чишмәдәй изге күңелең. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен. Синең алда башым